Бу күргәзмәдә татар халкының иске һәм заманча салган шимайлар җыелган. Шимайл ул безнең халкыбызның bir мирасыбызның bir өлеше. Безнең халкыбызга хас булган bir шундый техника. И хәзер шул техника кулланып дөньяви рәсем сурәтләр дә ясыйлар. Хәтта поп-арт, стимпанк жанрларында шул техника ничен бу күргәзмәләр кирәк. Шимайл ул безнең халкыбызны саклар өчен bir корал. Әгәр үдә татар шимайле булса, бала анарга карап үссә, ул бала чакта ук аның башына, аның йөрәгенә татар архетипларын керә. Шимайл безнең гореф гадәтләребезнең бер өлеше. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәала беренче сурәсендә, ул индергән беренче сурәсендә, Галәм сурәсендә, 5нче аятында, "Аллази аллама бил-калам" диде. Ул Аллаһ Субханаһу ва Тәала кешене каләмне кулланырга өйрәтте. Федераль университетта әһәмият бирелә, анда шушы дизайн һәм татар сәнгате бүлеге бар. Яхшы уңышлы гына эшләп киләләр. Мин үзем 2 тапкыр алар белән мастер-класс үткәрдем. Пиалага ясау серләрен өйрәттем. 3нче курс студентларына һәм 1нче курсларга bir мастер-класс үткәрдем. Ничек иттереп нигә хәзерге технология кулланып, компьютерлар кулланып һәм шушы эскиз буенча ничек плоттерда кисеп, шамайлар ясау серләрен өйрәттек без анда. Киләчәктә менә бу программа эшләячәк университетта һәм минемчә матур гына, яхшы гына эшләүче безнең һөнәрчеләр, осталар күп чыгар дип уйлыйм.